бизәктәр, улар менән бәйле кызыклы вакыйгалар да күп, матур әсәрҙәр дә байтак яҙылған. Ғаиләле игеҙәктәр үсеүе ысынында ла шулай күңелле һәм мажаралы микән? Әйҙәгеҙ ошо хаҡта игеҙәктәрҙең үҙҙәренән белешәйек. Беҙҙә ҡунаҡта йырсы, музыканттар Айҙар һәм Алмас Юнысовтар, хәйерле иртә егеттәр. Хәйерле иртә егеттәр. Бүгін һеҙҙең тыуған көнөгөҙ. Шулаймы? Бүгенге беҙҙең йәштәр юҡҡағына килеп ултырмағандар кергәшмәй. Уларҙың бөгөн тыуған көн нисә йәш икәнен әйтеп тормайыҡ. Хөрмәтле тамашасылар, бына һул яҡтан минән һул яҡта Айҙар, уң яҡтан Алмас. Яңлышмайбыҙмы? Дөрөс әйттегеҙ. Мин һеҙҙе айырам, тимәк. Егеттәр, кемегеҙ ҙурыраҡ, кемегеҙ бәләкәсерәк, кемегеҙ ағай, кемегеҙ ҡустар? Без инде кем беренчерәк туған дисәк сорау булса, беренче мин туғанмын, 10 минуттан соң Алмас туған. Мин зурыраҡ дип саналам инде, беренче туғаш инде. Алмасың фекере икенсе төрлө миңә. Чынлап та менә ученыйлар әйтмәшләй, зуррак дип шутлана шул икенче чыккан сабый, зуррак дип шутлана, чөнки ул беренче теге развивация итә һәм ул үзенең туганын әйтеп чыгара. Димәк, һеҙ иркәрәк, ағайығыҙ иркә түгел, шулаймы? Кемегеҙ иркәрәк ине ғаиләлә? Әллә иркәрәк, икебез дә иркә. Бала саҡтан һеҙгә сит кешеләрҙең иғтибары ҙур булдымы? Нисек тойын? Иғтибар бик зур булды. Менә ауылда бит игезәкләр туғаш, безнең өйгә ҡунаҡлар йөрөй башлады. Ике игезәк баланы ҡарарға, суҡланып ҡарарға дип ҡунаҡлар киләдер. Шул ҡунаҡлар кәнфит алып киләдер беҙгә. Анан зурраҡ үсә башлады. Нисек төбөндә көтөп тора инегеҙ ҡунаҡтар? Без инде өйрәнә башладык шулай кешенең иғтибарын шулай алырға. Үсә башлагач инде 3-4 яшкә җиткәч анда безне Алмаз белән диванга бастырып җырлата башладылар. Менә кәнфит дигәндәй, җырлату дигәндәй кемегеҙ нимә яраташырға? Мәсәлән, егеттәр бөтәһе лә бер иш буламы? Яки нисектер айырма бармы? Ризыҡта, кейемдә, китап уҡыуҙа, ял итеүҙә? Айырма бар, әлбәттә айырма бар. Бар яҡтан да айырма бар. Әммә ләкин ул айырма, ул хәтлем теге зур түгел. Айдарға менә башка төрлө нәрсә ошый миңа бөтөнләй ҡапма-ҡаршы нәрсә оҡшарға мөмкин. Абылай менә үзебезнең эш буйынса, сәнғәт буйынса без бергә барабыз. Маҡсатларыбыз бер. Донъяға ҡарата ҡараш бер инде. Афарин, бына һәлбиттә яҡшы шулай. Һеҙҙең ҡайһы райондан килеүегеҙ тураһында белешеп китәйек әле. Без тумышыбыз белән Башҡортостанның Илеш районы, Түбән Черкүл ауылынан. Бик ул районда инде күп композиторлар, шағирлар, талантлы кешеләр сыҡҡан. Без инде бик ғорурланабыз шушы Илеш районы белән, үзебезнең тумышыбыз белән. Инде әти-әниләргә дә зур рәхмәт әйтәсебез килә, менә безне шушы донъяға тыуҙырған өсөн, аларға зур рәхмәт. Ата-әсәгеҙ һеҙҙе айырамы үҙҙәре? Алар инде тауыштан да айыра, әгәр дә телефоннан шалтыратсаң да, арт белән торсаң да, алар сизәләр күңелләре белән, чөнки бала саҡтан тәрбиәләгәс. Былай ҡарап ултырһаң, айырылалар. Әйе, шынлап та хәзер йәш. Миңә ҡарап бигерәк тә алар оҡшағандар. Нисектер айырылған һымаҡ. Сәнғәткә ылығып китеүегеҙ тураһында әле әйттегеҙ бит инде Илеш районында сынапта сәнғәткә ғашиҡ кешеләр күп тинегеҙ. Ҡасандан ҡулығыҙға инструмент, ошо гармун, баян алдығыҙ? Бәләкәй чаҡтан без инде менә әйтеп киттем, җырларға өйрәттек. 3-4 яшьтән телевизордан, радиодан тыңлап җырлар өйрәнеп, ничектер без сәнғәткә мәхәббәт уяна башлады. Аннан соң безнең ҡартәтәй бар иде, аның баяны бар иде, йәшел баян. Ул безгә, ул уйнайдыр баянда, без дә шуны тыңлап үстек. Аннан соң шул 5 яшь тулғач теге баянны безгә биреп, әз генә өйрәтә башлады. Безнең инде анда без баяннан ҡаплап баш күрмәйдер ул ваҡытны. Шундан әзме үрәнә башлагач, әти-әни безне Илеш районы Юғары Яркей район үзәгенә музыкал мәктәбенә бирделәр. Анда инде без авылдан барып, мәктәптән соң барып йөрдек. 2 ел безне әти йөртте машинада, аннан соң мәктәптән соң үзебез попутка, автобус белән шулай йөри башладык инде.
Нашылай ауылда. Ауылда шулайрак инде. Хөрмәтле тамашачылар, бит турай эфирдә эшләбез. Бүген бездә кунакта егетектер Айдар һәм Алмаз Юнусовтар, әгәр дә уларга һорауларыгыз бар икән, шылтыратыгыз. Студиябыз телефонын экраннарыгызда күрәһегез. Егеттер буна баласы килеп кайтканда, бергә дә бергә кусты хугыша торгайныгызмы? Biz үзебезне агай белән кусты дип шутламыйбыз. Без икебез бер тигез, беребез зуррак, беребез кечерәк дип шутламыйбыз. Әмма ләкин шулар була инде, әлбәттә. Егет кеше бит инде ул теге ничектер тик тора алмыйга тиеш. Сынығырға тиеш дигәндә уларга сугышабыз. Шаярып кына инде. Менә сезнең икегезнең кәрешегез бар, берегезнең кәрешеге дишем бар янына кынан. Сыгыш стәле тамаккаларына. Икенчегез икән Татарстан, Яршаллы. Татарстандан кәрештереге тәүдә бер һәдде бутаманым бuna зитемнән җитә фирма маграга тап юкмы? Юк, барысы да бутады, дуслар да күбесе бутады, әмма ләкин кәлешләренә бутамады. Әле бутайдардыр. Хатын-кызның күңелен эшкә бит инде ул бөтен нәрсәне айыра, ул йөрәге белән сизә, айыра. Но безнең кәлешләргә килгәндә, без сәнгать академиясында укыганда, общежитиеда бер этажда тордык. Шуннан соң алар күрше генә тордылар, күрше бүлмәдә генә икесе яшәделәр. Симәк еракка йөрмәдегез инде. Еракка юк, сайлап та йөрмәдек, алдык та куйдык якын тирәдә. Алар безне алды микән, без аларны алдык. Сизми дә калдык инде. Шулай сәнгатькә әйләнеп кайтайык әле егетләр. Һез иң беренче укыганныгыз безнең сәнгать училищесында, шулаймы? Һез баянчылар. Әйе. Профессионал баянчылар. Профессионал баянчылар, әлеге көндә улар йырлайдар, шулай ук сәхнәлә баянда уйнавында дәвам итәләр, шулаймы? Сәнгать академиясында килгәндә, унда һез беләүемсә баян буенча бетмәгәнһез. Әйе. Без инде училищедан соң академияга кирергә булдык. Ни өчен баянга түгел? Ну, баянда без инде бик күп белем бирделәр безнең училищеда, академияда тагын 5 ел укырга кирәк булыр. Инде без дуслар белән уйладык та бер икенчерәк профессия. Ул сәнгать училищесын бетергәндә без инде җырга тартыла башладык. Ничектер, ну, вокальныйга керү инде авыррак булды безнең өчен. Шуңа күрә күп төрле һөнәр алыр факультет, ул да булса хореодирижерлык факультеты, анда бөтен нәрсәгә өйрәтәләр. Ул вакытта үзебез җырларда иҗат итә башлагач, музыкада иҗат итә башлагач, музыка ягыннан төрле яктан да төрле инструментлар, төрле тавышлар, партитуралар язарга кирәк. Партитуралар, шуларны кызыксыну уянгач инде әзрәк үзебезнең һөнәребезне тагын да арттырыр өчен шундый факультет сайладык. Шун бик шатбыз, ул безгә бик күп нәрсә бирде, бик күп грамота бит әле Алмаз без аранжировкалар белән шөгыльләнә башлаган идек. Ул вакытны компьютерлар чыгып, компьютерда программада күп музыкантлар хәзер аранжировкалар эшләй башладылар. Элек бит синтезаторда гына эшләйләр иде. Хәзер ул вакытны компьютер программаларында, ну, серьезно аранжировкалар белән заниматься итә башладык шул вакыттан. Туганыма дигән җыр язганһыз икегез дә шулаймы? Кемгә багышлап? Һез Айдаргамы яки Айдар Алмаска багышлаганмы? Туганыма дигән җырлыйбыз. Ул җырны Наил Шәймәрданов иҗат итеп безгә бүләк итте. Без бик шатландык һәм ул җырны бик шатланып җырлыйбыз. Безгә бик туры килә дип шутлыйбыз. Ул җырны Наил абый Шәймәрданов язды, без аңа бик рәхмәтлебез. Быел инде килгәндә гел без үзебез язган җырларны гына җырлай идек. Быел ничектер шулай Наил абый белән ныгырак элемтәгә таныш дуслашып киттек. Ул безнең студияга килеп, без бер иҗатта була башлагач инде шундый җыр бүләк итте. Аннан соң без беренче ел композитор җырын, шит композитор җырын җырлый башладык. Безгә бик ошады ул җыр. Менә бу yerdə тамашачылар инде кабул итер икән, сәлам шулаймы? Айдар һәм Алмаз Юнустар башкаруында Туганыма дигән җырды әлбәттә бөтә тугандарга һәм бөтә якындарга багышлабыз. Россия Башкортстан каналында аваз программа белән бергә калыгыз. Кайгы борчылулар килсә, хәбәр итәм туганыма, җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа, җаннарыма тынгы табам, җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа. Бу дөньяда әлдә син бар. Туганымның кадерен ныграк,
нык сөйүнүшлөр килсе, дуслар киле янарыма. Әмма барысынан ныгыраак шатланганы туган була. Әмма барысынан ныгыраак шатланганы туган була. Бу дөньяда элде син бар. И туганым, туган кайын. Туганымның кадерин ныгыраак, туганымның кадерин ныгыраак. Белән еллар үткәне сайын. Бәйрәмнәрем матур үтә, туганнарым булса түрдә. Бер-беребезгә терәк булып, яшигәле шушы җирдә. Бер-беребезгә терәк булып, бер-беребезгә терәк булып, яшигәле шушы җирдә. Бу дөньяда әллә син бар. И туганым, туган кайын. Туганымның кадерин ныгыраак, туганымның кадерин ныгыраак. Белән еллар үткәне сайын. Рәсәй Башкортстан каналында аваз тапшырыгы игедек егеттер Алмаз һәм Айдар менән әңгәмә корабыз. Егеттер, һеҙҙең бүген тыуған көнөгөҙҙә иң ҡәҙерле кешегеҙ һәм беҙгә шылтырата. Раушания апай беҙҙең әңгәмәгә ҡушылырға әҙер. Иң яҡшы теләктәрҙе бәлки ул еткерергә тейештер, шулай бит. Раушания апай, һеҙ тура эфирҙә тыңлайбыҙ һеҙҙе. Алло, тыңлайбыҙ. Тыңлайбыҙ. Айдар улҡайым. Һаумыһығыҙ, тыңлайбыҙ. Студия сезгә барығыҙға да рәхмәт, минең уларымды шаҡырғанығыҙ өсөн. Улыҡайҙарым, сезне туған көнөгөҙ белән бүген шул күңелдән әтейең белән ҡотлайбыҙ. Апайың исеменән, әтейең үҙем исеменән. Сезгә исәнлек, бәхет, тазалык, уңышлар, көс, дәрт, күп итеп байлыҡ теләйбеҙ. Киемдәренә, оноғома, барығыҙға да исәнлек, саулыҡ теләйбеҙ. Раушания апай, һеҙгә һорау, Раушания ханым, һеҙгә һорау бар ине. Һеҙ беҙ ишетәһегеҙме? Туған көннәрегеҙ матур үтсен, исән булығыҙ. Һеҙ беҙ ишетәһегеҙме? Раушания апай, һеҙҙән һорайыҡ әле. Игеҙәк балалар була тигәс, һеҙ ҡыҙҙар көткәйнегеҙме, малайҙар көткәйнегеҙме? Кемде көткәйнегеҙ? Ҡыҙ көткәйнегеҙме, малай көткәйнегеҙме? Безне белмәдек. Былай кем булса да ярай беҙгә. Кем булһа ла ярай, матур булһын тиген. Малай иде. Әйе. Рәхмәт, шылтыртыуығыҙға. Рәхмәт. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе лә, һеҙҙең шундай малайҙарығыҙҙың тыуған көнө менән. Яни зур рәхмәт сиңа. Без инде әти белән сәламнәрне җиткерәбез. Инде туган көндә бу иң зур бүләк дип уйлыйбыз. Әти әни ҡотлагаш, алар исән сау гына булсыннар. Безне шушы дөньяга тудырган өчен аларга бик зур рәхмәтлебез. Егеттәр, бына тыуған көнөгөҙҙә бер-берегеҙгә нимә бүләк итәһегеҙ ғәҙәттә? Әле ансы сер. Шулай да нимә бүләк итә Я, Айдар, торғайнығыҙ? я, алмаз, бер-берегеҙгә сер һаҡлайһығыҙ. Моңа ҡаҙар бүләк итә идек. Кирәкле, яраҡлы машинаға, шундай кирәк, яраҡлы набор. Алай бигерәк яҡшы бит. Алмазға нимә кәрәк икән? Без беләбез, белеп торабыз инде. Тағы ла бер һорау, егеттәр, бына бер самаһығыҙ буйға ла, моғайын да кейемдәр дә уртаҡтыр, шулаймы? Кейгән кейемдәр дә. Һинеке бармы? Бар, миңә биреп тора әле, минеке таҙараҡ мәкәй. Шулаймы? Шулай менә. Без инде әти-әни бәләкәй саҡтан безне бер киенергә өйрәттеләр. Мәктәп ваҡытларында шундай хәлләр буладыр. Әгәр дә инде мин беренчерәк китсәм, Алмаз шундай бер ваҡыт булған иде. Икенче кием киеп килгән мәктәпкә.
Анан соң инде туры килде, үйгө кайтып, кире шул кийимни кийип келерге. Училище вакытларында 2 курс без бер кийимдә йөрдек. Анан соң бер вакытта дуслар, нәрсәгә сез бер кийимдә йөрисез? Не интересно дия башлагач, безгә бер көн шундый шок булды. 2 төрле киенә башладык. Шуннан инде, мондай. Һез уйлайһыгыз инде бер эшкә йөрергә тиешбез икән дип баласыктан башыгызга һеңдергән. Әтине шулай безне сеңдерде шулай бер киенеп йөрергә дип. Хәзер сәхнәдәгенә Сәхнәдә тигәндә безнең тамашачыларыбыз да бар, уларда да хөрмәтле, хәерле иртә, һаумыгыз туры эфирдә. Кайдан шылтырата? Хәерле иртә. Һаумыгыз тыңлайбыз. Айдар, туган көнегез белән котлыйбыз. Минем дә игезәк апайымнар бар. Алар бер-берсеннән аерылгач, Инмир Эльвина бер-берсен нык сизәләр. Сез ничек икән? Сизәсезме икән бер-берегезне? Рәхмәт, аңлашылды. Рәхмәт соравыгызга. Сизәбездер инде, чөнки без аерым йөргән юк. Сәхнәдә дә, тормышта да гел бергә булгач, алай бүгенге көндә аерым йөргән юк. Шуңа күрә, әгәр дә Айдар бер җиргә еракка китсә, авырса, нитсә, мин аны барыбер ничектер сизәм, ничектер Айдар сөйләсә, мин дә сөйли башлыйм. Айдарның бармагы авырта, һин һидәк микән дип торырга. Тагыла бер һорау бар инде. Егетләр бер-берегә үсегәһегезме? Үпкәлешкән. Юк, алай икән юктыр ул. Теге төрле ситуациялар була тормышта. Теге нәрсә беләндер килешмәү була инде, ансы була. Иҗатта бит инде менә беребезнең бер төрле караш, минеке икенче төрле караш. Шуның белән ул кызыграк та бергә булуга. Һәр кемебез иҗатка шундый ике яктан да уй кертү, ул ничектер байта, ничектер. Әйдәгез, иҗат дигәндән һезнең йырларыгызды тыңланык. Итальянда уйнаугызды ла ишеткә килә. Әйдәгез, һезгә кыска гына әйтеп уйнау ишеттерегез. Безне бер битеп алыгыз, сәламәт белән бергә. Афарин, шулай дип уятабыз без тамашачыларыбызны, бит галимия. Студиябыз киңрәк булса, әлбәттә без бейеп тә алырбыз, әлбәттә биясәк, безнең тамашачыларыбызның инде һүзләре бар икән, Айдар менән Алмас Юнусовтарга хәерле иртә, һаумыгыз, туры эфирдә. Тыңлайбыз сезне. Хәерле иртә, таныштырып китегез менә үзегез белән таныштырып китегез. Хәерле иртә. Сәлам студия. Һаумыгыз. Тыңлайбыз. Безнең яраткан барышылар. Бuna Алмаз белән Айдарга шундай һорауым бар. Улар атай әсәйләренең мөхәббәтен кем ныграк тоя? Бuna әйбер алганда, кием алганда, бuna Алмаз улым, бuna һиңа алдым дип иң беренче Алмаз исемен әйтәләрме? Әллә ой. Рәхмәт, шөкрәт. Әйе. Тыңлайбыз. Тыңлайбыз әйе. Давам итәм. Бuna Тәтешле районында, Шылкияз авылында минем инәем яшәй. Әйе. Инәемнең исеме Әбибә. Инде уның Айдар исемле малае бар, әйбет. Уга 81 яшь, ул әйтә, бuna икенче малаем туга, обязательно Алмаз кушар инем ди. Шул тиклем үлеп яратар уларны инде. Телевизордан бүген күрһәтмәләр, иртәгә күрһәтерҙәр микән Алмаз белән Айдарны ди. Сезгә сәлам. Тәтешле районы Шылкияз авылында яшәүче Әбибә Әбидән. Рәхмәт. Туган көнегез белән котлайбыз. Рәхмәт. Иҗади уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Теләктәр һәм һораулар yetkерде безнең. Зур рәхмәт. Кемегезгә иң беренче киемде бүләктә сезгә тапшыра икән дип һораган. Андый вакытлар булмады безнең. Әти-әни безнең киемне һәр вакыт
икебезгә ала иде. Берәмнәп кием алганнары булмады. Нәрсә генә булса, уенчык булса да, әгәр дә ул уенчык берәү генә икән, икәү булмаса, аны алмыйлар иде. Ул уенчыкмы, киемме, ул икәү булырга тиеш һәм бер төрле булырга тиеш. Шулай да кемегә әсәйгә якынрак, кемегә атайгызга якынрак. Әллә алар икесе дә безгә бер тигез инде. Икесе дә якын, икесе дә газизләр. Якын икесе дә бер. Һеҙҙең ижадҡа килгәндә, һуңғы әле нинди концерттарығыҙ буласаҡ ошо көндәрҙә? Ҡыҫҡа ҡына итеп яуап биреп китһәгеҙ. Ижадҡа килгәндә, без әле Башҡортостан буйынса гастролләр белән йөрөйбез. Ауылларда, район үзәкләрендә, февраль азаҡларында Шишмәдә булабыз, Языковода, Благовар районында булабыз. Анасын инде Райондар буйлап йөрөп ятаһығыҙ. Октябрьский ҡалаһына барасаҡһығыҙмы? Барабыз әле. Туған көнөгөҙ менән һеҙ ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ һәм Тастан компанияһының ошондай тәмле сәйен һеҙгә бүләк итәбеҙ, ҡабул итеп алығыҙ. Рәхмәт зур итеп, рәхмәт. Телләрегеҙҙә шулай йәмле һәм тәмле сәйҙәр менән ҡаршы алырға булһын. Бөгөнгө иртәне беҙҙең тамашасылар менән, тыуған көнөгөҙҙә беҙҙең тамашасылар менән булғанығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Йөҙөгөҙҙән йылмайыу китмәһен һәм кәүҙәңдә һаулыҡ күренһен ди халыҡ мәҡәле Сәлимә. Ысынлап та, йылмайыҡ һәм һәр ваҡыт һау булайыҡ. Ауаз тапшырыуында киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Һау булығыҙ. Автомобиль, яңы фатир, затлы йөҙөк түгел. Туған көнөгә иң ҡәҙерлеһе йыр бүләк. 10-5 минутта һәр йома Рәсәй телеканалында. Теләктәрегеҙҙе ихлас күңелдән тапшырығыҙ. Белешмәләр өсөн телефон 295 98 73.